Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Бүген 3 ноябрь сишәмбе көн. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Тапшыруыбызның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача. 1957 елның 3 ноябрендә СССРда Спутник 2 аппараты Лайка исемле эт белән космоска оча. Бу очыш гаять зур авырлыклар белән тормышка аша. Лайка аппарат эчендә берничә сәгать кенә яшәп кала, ләкин очышы белән кешелеккә космоска юл ача. Елның 3 ноябрендә Парижда Сена елгасы ярында ЮНЕСКО биналары комплексы ачыла. 3 үзенчәлекле бина кырыен япон бакчасы бизәп тора. Игътибарны интернет киңлекләренә юнәлтик. Заманалар авыр дип тормыйча, сәнгатькәрләр тулы тормыш белән яши. Гастроль концертларыннан аерылмаска тырышалар. Бу турда алар социаль челтәләрдәге шәхси битләрендә бастырып торалар. Йылдызлы яңалыклардан күбрәк Алия Галиуллина хәбәрдар. Аңа сүз бирик. Хәерле көн, сезне Йылдызлы Инстаграм сәламли. Җырчы Азат Фазлыев шаярып кына утын кисү буенча заказлар җыям диюенә бик тиз арада өмәгә чакыра башлаганнар. Хәерле көннәр, дуслар. Көннәрегез шушы иштил двигателе тавышлары күп булсын. Уңышлы булсын. Комментарийлар арасында концертларны сагынып, кайчан безнең якларга киләсез дип язучылар да бар. Экранда үзең генә басып торсаң да, онлайн концертны төркем белән оештыру кирәк. Ришат Фазлыәхмәтов яраткан тамашачысына туры эфирда концерт куйганда, чын күңелдән җырлыйсыз. Уңышлар сезгә, сезнең кебек җырчылар бармак белән генә санарлык дип сокланып яза подписчиклары. Бер төркем җырчылар, юмор осталары катнашында 2 көнлек театраль тамаша күпләрнең күңеленә хуш килде. Минем роль отельнең вахтеры Рафаэль Караулчы. Дулкынландым. Шулай да сәхнәгә куючы программаның режиссеры, танылган алып баручы Гөлназ Сафарова җитәкчелегендә компаниянең бердәм командасының профессиональ оештыруы, булышлыгы, коллегаларның осталыгы белән образны ачырга тырыштым ди танылган җырчы Динапа Латыпова. Указ өстән төшмәсә дә, народный артист булдым. Таң тудымы телефонда, көндә көтәбез шуны. Подписчиклары 180 меңнән артып киткән популяр юмор остасы җырчы Рамил Шарапов әнә шундый юлларны үз адресына көн сайын алып тора. Хатыны оператор, ә үзе алыштыргысыз комедия роле Шарапҗан белән көлдереп кенә калмый. Күңелгә җылы йөгертә торган, тормыштан алынган хәлләрне бик төгәл җиткерә. Бүгенге көн яшәешен чагылдырып барса да, һәрбер чыгарылышы классик кинокомедиягә тиң. Аларның барысын бергә кушып, фильм ясап, хәтта китап чыгарып була. Бу киңәшне аңа без генә түгел, ә даими күзәтеп баручы меңләгән тугры тамашачысы да тәкъдим итә. Метр ярым дистанциямыз, таксига да акчам калмады. Нәрсә белән кайттың, туңмадыңмы? Ул яктан автобус тарахат, bir дистанция жүгәндә. Теге консервага килка тыккан кебек тыгып куялар. Подумаешь, брата, кукай яшим. Дрәштәй мин тавыклардан план кудырдым. Кукайда белок, сөякләргә витаминок. Нәрсә булды? Нәрсә булсын? Аякны авырттырдым. Синең аркаңда инде. Яфрак белән карточкасы килдем. Шундый күтәренке кәефтә әлегә сезнең белән саубуллашабыз.
Бүгінгі күндә эстрадыбызның иң яқты йылдызларынан саналған Зәйнәп Фәрхетдинова да социаль челтәрләрдә үзенең битен булдырган. Жан атарларын еш булмаса да үзенең фотоларын куеп, тормышы белән таныштырып бара. Халкыбызның яраткан җырчысы Зәйнәп Фәрхетдинова кадр артында нинди серләр саклый икәнне үзеннән сорап белербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Зәйнәп ханым, исәнмесез, хәерле көннәр. Сәмә Эльза, хәерле көн. Біз тур эфирда эшлибез һәм безгә шалтырату мөмкинлеге бар. Әгәр дә инде сезнең җанатарларыгыз безгә шалтыратып сезгә сорау бирсәләр, без бик тә куаныр идек һәм телефоныбызны әйтеп китәбез. 554 31 21 телефон аша безгә шалтырату юллагыз һәм инде Зәйнәп Фәрхетдинова үзегезнең сорауыгызны бирә аласыз. Без сездән шалтыратулар көтеп калабыз. Зәйнәп ханым, минем сезгә бер табышмагым бар. Илһам Шакиров, Алла Пугачева, Мирей Матье һәм Зәйнәп Фәрхетдинованың уртак яклары нәрсәдә? Уртак юк, сәхнә. Сәхнә һәм тагы бер сире бар икән, бу безнең Татарстанга, Казанга бәйле. Мин моны беләсезме, шул әлегә баягы интернет киңлекләреннән таптым, шундый бер табышмак. Мирей Матье Казанга килгәне бар микән әле? Шуның белән бәйле күрәмсең. Сез Илһам Шакиров, Мирей Матье, Алла Пугачева һәм Зәйнәп Фәрхетдинова спорт сараенда үзенең юбилей концертларын үткәргән ди. Булды шул, әйе. Юбилей концертымны уздырган идем. Миндә яхшы, бик яхшы кешеләр белән ярый тиңдәш. Шуннан да социаль челтәләргә килсәк, сез шуннан да күпмедер дәрәҗәдә үзегезнең иҗатыгызга бәйле фотоларыгызны күбрәк куеп барасыз кебек. Менә мин карап чыккан идем. Шәхси тормышыгызны ничектер яшеребрәк торасыз кебек. Бу чыннан да шулаймы? Бөтенсен чыгарып, әйе, әлбәттә селкегән юк. Кайвакыт шундый кәеф була, Зөфәр белән шаяруларны, я булмаса инде шундый моментларны куеп алам мин. Сирәк кенә булса, чынлап та күпчелек иҗатка бәйле, һәм инде күңел халәтенә бәйле вакытлары белән инде күрсәтерлек әйберләр бит тормышта башка да күп табигать әйләнә-тирә. Инде әлбәттә шуларны карап, кайвакыт аларны да чыгарам инде. Ләкин бик сайрап кына, сайлап кына Зәйнәп ханым безгә шалтыраталар дип әйтәләр. Әйдәгез тыңлап китик. Алло, исәнмесез? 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 Хәерле көн. Хәерле Мин көн. Самарадан Гөлназ була идем. Зәйнәп Фәрхетдинованың иҗатына гашыйкмын һәм күзәтеп барам интернет челтәрләрендә дә. Менә сез авылдан сөйләп киттегез. Һәм бер соравым бар иде. Мин инде иҗатын беләм, әмма дә ләкин бүгенгесе менә шундый кызыклы көннәрдә, кызыклы үзенчәлекле заманда дип әйтик инде. Күп кенә эстрада җырчыларыбыз менә челтәрле бизнеска кереп китте, үз эшләрен ачып куйдылар. Зәйнәп апа көн күреше ничегрәк икәнне шуны белеп китәсе килгән иде. Мөмкин булса. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Күп кенә артистлар бизнес белән шөгыльләнәләр. Чыннан да Зәйнәпне бизнесмен дип әйтеп буламы, бизнесвумен дип әйтеп буламы икән? Мен кайдадыр бер журналистыбыз сорау бергәч, миннән бизнесвумен бернинди бизнесвумен да чыкмый. Мин инде теге сату алу эшләрен дигәндәй бик теге иҗат кешесе булганга инде алай бик оста башкарам дип әйтә алмыйм, аңарга тыгыла алмыйм. Бөтенләй рәхмәт шалтыратуга әле мин көтмәгән идем. Монда безнең бүгенге аралашуны халык күреп шалтыратыр да дип инде шалтыратуда булгач нәрсә әйтәсе килә. Иҗат кешесе барбер күңеле белән барбер иҗатта калачак инде ул. Мин үземнең күңел халәтем шулай. Мин гел иҗат белән кызыксынам. Шуңа күрә бар кайбер компаниялардан миңа да тәкъдим итәләр продукциялар теге төрле. Я кайберләренә реклама ясап китәм инде, әлбәттә таныш белешләр чыкалый, шулай аларга инде бәләкәй генә реклама куйгалыйм. Булай кайбер теге продукция алып карыйм да үзем дә кулланам. Мәсәлән, шундый Үзегезнең тикшереп каралган, шулай үзегез әйтә алганлыгына шулай тәкъдим итәсез тамашачыларга. Ансы шулай. Әйе, мин үзем дә тикшереп карыйм һәм менә соңгы вакытта шундый продукция белән үзем дә кулланам. Аны миңа кайберләр язды инде. Син дә шундый юлга күчтеңме инде дип, син дә шул сатасыңмы дип. Инде әлбәттә ул кызыклы, аның кайбер роликларын яздыру кызыклы. Менә шуңа күрә мин үзем яздырам, камераны килеп куеп, шуңа күрә үзем чистартам, Үзегезгә режиссерда буласыз. Шулай, әйе. Була инде. Тамашачыларга шуны да әйтәсебез килә. Зәйнәп ханым бик матур китап алып килгән.
Сез әйбәт кунак, Зейнеп ханым, буш кул белән килмәгәнсез. Сезнең тормыш, иҗат юлын чагылдырган менә шушы сезнең бик матур хатирәләрегезне туплаган менә шушы китап. Һәм инде сездән сорау яңгыраса, шулай ук без тамашачылардан дөрес җавап алганнардан әлбәттә, шушы сезнең китабыгызны бик тәрәхәтләнеп бүләк итер идек. Һәм монда Зәйнәп Фәрхәтдинованың автографы да язылган, куелган. Сездән сорау. Ярый. Мен инде бу юбилей йылында чыккан китап. Анан соң ул программа мине бер көн дип аталган иде. Бу китапны миңа Гөлгөнә Каримова язарга ярдәм итте. Һәм аннан соң әлеге дә баягы шул иҗат белән янып яшим, барыбер тик торганым юк. Яңадан бу юбилей чыгарышынан соң яңадан мин үзгәрдек дигән үземнең программамны чыгардым. Һәм инде бүгенге көндә дә мин инде тагын яңа программа әзерләдем. Аның белән Чаллы якларына барып кайттым. Һәм менә Аллаһы бирсә, дөньялар тыныч булса, әйбәтләнеп китсә, тагын эшчәнлеккә тагын тотынсак, шушы сәхнә эшчәнлегенә тотынсак, тагын инде Алла бирсә, менә бу куелган программам белән чыгыш ясарга дип, тамашачыны барыбер сөендерергә дип уйлап торам. Әгәр дә инде сорауым, минем шушы программамның исеме нинди кызыксынучылар булса, инде алар инде Instagram битендә миннән дә язып куйдым. Бәлкем шуннан карап әйтерләр дә, шуннан китапны да бүләк итербез. Һәм безгә кабат шалтыраталар дип әйтәләр. Әйдәгез, рәхим итегез, тыңлыйбыз сезне. 197-42-55. Исәнмесез? Алло. Да. Исәнмесез? Без сезне ишетәбез. Алло, ие. Исәнмесез? Ишетәбез. Без сезне хәерле көннәр. Үзегез кем, таныштырып китегез? Мен Илдус. Өзелә. Әйе, Өзелә кызганыч каршы. Аха. Дүсәт Карыл Бадыков. Бик яхшы ишетелми. Әйе, безнең режиссерларыбыз сорауны язып алсалар, без аны тамашачыларга һәм сезгә яңгыратыр идек. Дәвам итик. Шушы атнаның җомгасында филармониялар сәхнә залында инде була бик матур концерт. Илһам Шакировның премиясына артистларны барлау тантанасы үзенә күрә шундый бер чара. Сез дә анда номинант булып игълан ителгәнсез һәм сез моны шушы әлегедә баягы социаль челтәрләрдән, матбугаттан белеп, үзегез өчен нидер бер ачыш ясаган булып чыккансыз, шулай бит? Әйе, шулай булды. Элсе чынлап та мин Татар информда шунда куелган нидән соң шул номинантлар дип соң инде шуларны куеп, анда тавыш биргәннән соң белдем, миңа шалтыраттылар. Зәйнәп, син күрдеңме? Шулай дип, син Илһам Шакиров премиясына кандидат икән дип, менә шундый сүзләр белән. Һәм шуннан соң мин инде әлбәттә үзем дә катнашырга дигән уйны кабул иттем. Инде исәпләп торам, 6 ноябрьдә әле концерты була, барлау концерты. Менә шушы концертта катнашам беренче чиратта. Һәм Алла бирсә, инде нәтиҗәләрен көтеп калабыз инде, шулай бит, әйе. Нәрсә булыр? Әйе, Зәйнәп ханым, сезгә бит Илһам Шакиров үзе зур сәхнәгә фатихасын биргән, шулай бит. Шулай булды. Анда теге прослушивание дигән нәрсә узган. Бар иде, худсовет, прослушивание, безнең чирга хас нәрсәләр инде. Әйе, әлбәттә, мин филармонияга килдем, һәм әлбәттә ул мине үзе фортепианда утырып, миңа менә шушы борманы борып күрсәтәле дип, гади генә, һәм әмма катлаулы борма бирде. Шуның белән мин аны тырыштым инде, кашый. Җырла син сеңлем дип була, яхшы, үз өстеңдә эшлә, җырла дип, ул минем шушы очрашуым күңелемдә бик мәңгегә саклана инде, әлбәттә. Шул чорга туры килгәч, аның белән эшләгәч, инде концертларда, шундый күмәк концертларда аның белән очрашырга туры килгәч, әлбәттә мин үземне бик бәхетле саныйм. Чөнки безнең аның кебек кешебез әле татар сәхнәсендә юк. Аның хәтере дә, аның моңы да, аның үзенчәлеклеге, ул инде биреп бетергесез шуның кадәрлек олы шәхес. Шуңа күрә инде мин аңардан андый матур сүзләрне ишетү белән бик шатмын. Рәхмәт. Хәзер инде үзегездә жюри әгъзасы, шулай бит?
Әйе, шақыралар, мен жюри ағзасы болып барам, түрлі конкурсларға шақыралар, татар маңына да шақыралар, балалар конкурсына шақыралар, яшьләр конкурсларына да шақыралар, шуңа күрә инде яңа тавыш дигәнгә дә менә шақырдылар. Мин төрле яклап үзләрен күрсәтергә чыккан балаларны һәр яклап бәя бирергә әзер һәм инде бәя бирәм. Менә шундый яңалыклар һәм инде шундый эшчәнлекне әлбәттә алып барам. Сезнең менә бу китабыгызда Зәйнәп ханым, Зәйнәптән хикмәтле сүзләр арасында бик матур менә шундый бер әйтемегез бар. Бүген күп, иртәгә аз акча. Бүген аз, иртәгә күп акыл. Бүген бар, иртәгә юк вакыт. Бүген юк, иртәгә бар тарих дигән. Менә сезнең исемегез һичшиксез безнең эстрадабызның, безнең сәнгатебезнең тарихына бар тик матур хәрефләр, матур исем булып кына уйлап калдымда, минем бернинди шигырьдә юк. Рәхмәт, рәхмәт. Безнең телевидение фондында сезнең иң беренче язмаларыгыз саклана. Менә бүгенге тапшыруны мин шуның белән төгәлләмәкче булам. Бергә шуны карап китик. Инде тамашачылардан әлдә дөрес җавап көтеп калабыз. Әле тапшыру без биткәннән 1 сәгать дәвамында без шул шалтыратуларны көтәбез. Ә хәзер әйдәгез бергәләп карап китик. Шул язманы. Бу 91 елда язылган. Яхшы. Шулайда син кайгырма, син моңайма, чакыр мине бик әйдә. Күпме эзләп йөргән төсләрне, таптым синдә тоймый хисләрне. Ала алмыйм синнән күзләрем, күңелем каршыңда тезләндем. Сүзләр белән хисләремне әйтә алмам, тик шулайда чыгыйк әле без уртага, бир кулыңны бик әйдә. Дигезен шундый не музыка бит дип дигән. Җиңел. Ә без хөрмәтле тамашачылар белән саубуллашабыз. Сезне алдагы тапшыруларда көтеп калабыз. Зәйнәп ханым, уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт чакыруыгызга. Үзегезне саклагыз дип әйтәсем килә тамашачыларга. Бүген менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Табышмаска, кавышмаска, син бит җирдә түгел айда, күңелләрне ялгып бергә, бир кулыңны бик әйдә. Табышмаска, кавышмаска, син бит җирдә түгел айда, күңелләрне ялгып бергә, бир кулыңны